Жамағат, менә мин башлап җибәрәсем килгән идем. Бер әйтем, татар халкына әйтеме, өйдә утырганда уйга килгән ул, әни мәрхүм аны кулланадыр. Инде хәзер инде менә ничә вакыт, ничә сагать узды, видео төшерим дигәнем. Онытылып тора инде. Бәлки яңа чыгарылышларда искә төшереп әйтермен аны. Менә мин татар телендә 5 чыгарылыш ясадым. Америка Кушма Штатларында һәм чит илләрдә тормыш хакында. Аны менә бүген дә бик кызыксынып, ул теге анда бик ничә ел дәврендә Алекс Брежнев дигән хатта бик күп чыгарган, аның 650 мең хатта язу абунәшеләре, ягъни подписчики дип атала урысча. Ничә ел дәврендә ул шул торып, шунда бик мактамады Американы, тик хурлап, яманлап, катлаулы якларын күрсәтеп, ул шулай үзе теге дальнобойщик дип атыймы, шундый. Әле мин элек карыйдырым, мәсәлән, шул алар менә акча табырга була икән, шул дальнобойщик дип машинаны, йөк машинаны йөртеп, шул акча ясап йөргәннәрне җитеп торалар, акчасы сен бу әйтә, ахыргы елларда ди бик кырысланып китте ди, шартлар ди, хатта ди ничек инде авыррак булды ди, катлаулы булды ди. Шуны сөйли. Ул Мәскәүгә килгән, анда әллә кайтканмы, тулысынча бер килеп торган, ул хатта шунысы яңадан киткән. Әллә Россиядә, әллә Украинада, ул үзе Украина кешесе. Шул яңадан кайтып Америкага, соңдан монда Россиягә килгән, әллә инде тулысынча килгәнме, бер малай аны хатта бер блогер дип атыйлар, аны өенә чакырып, алар шул сыра эчеп, хатта күңелләшеп сөйләшеп утыралар. Ул 1 сагать 29 минутмы чарасы. Шуны мин тыңлап кызыксынып утырдым. Мин инде менә кеше, мәсәлән, тумыштан хәрефләрне белми, анарга син ялган әйт, менә бу мәсәлән, бу хәреф дип, оны у дип әйт, р-ны к дип әйт, к дип. Ул ышанаячак. Шун кебек халык безнең кызганычка каршы мәгълүмат юк. Мәгълүмат булмаса, хатта тәҗрибә булырга тиеш. Бераз кеше шикләнеп түгел инде. Бик тулысынча ышанмаска тиеш, чагыштырып, үзе уйлап. Без менә халык инде әле кемдер әйтте, минем бергә эшләгән бер атасы черкес, аны Сумарҗа, бер дә журналист коллега телевизорны теге бездә сагыз бар бит, шәйни тиргән. Шул күзләр өчен сагыз дип телевизорны атаган иде. Хак бул, чөнки телевизордан юллы нәрсә кайсы вакытта нитмиләр. Күп нәрсәгә ышанып та җитмисең, кеше кемдер ышанган була. Шуна күрә мин әйтәсем килә. Күп чыганак, источник шулардан алса, хатта чагыштырып, ул әкрен башта башыңа аңыңа сеңеп, син аны уйлыйсың, менә бу җирдә хак әйтә икән, бу мөмкин булырга шулай, бу мөмкинсез, мөмкинлеге юк дип, хатта ышанмасаң да була, шулай дип. Аны инде төрле кешеләрдән ишетсәң, хатта менә агачны бер вакыт әйткән идем. Кеше төрле яктан торып әйтсә, ул нинди дип, шунда бераз аңлый башлыйсың. Нинди икән ул, мәсәлән, ул агач. Менә хатта агач артында нәтиге тимер, менә тимер күрдегез, менә столба, нәрсә дип атый, багана, тимер багана, хатта ул бит агач артында күрмисең, кемдер күрә. Шул кебек төрле яклардан караганда мәгълүмат күбрәк белеп була. Менә шул, мәсәлән, шул тормышларын кемдер булай ди, кемдер булай, кемдер уңышка ирешкән. Анда да электиялар, шул хатта программистлар күп китәдер. Бездәге
программистлар башлы егетләр хатта шетелгә, инде алар хатта аланда да ди бик аларны тик артык теләмиләр ди, чөнки нәрсә, ни сәбәпле? Һиндустанда хатта алар ди укып чыккан бик күп ди алар ди. Алар ди өйләрендә утырып интернет хәзер эшләгәч, интернет аша ди теге заказ бирәләр фәлән эшләргә, я бер эшне алып барырга. Алар ди һәммәсе шул утыра, аларга аена $1000 түләсә, алар өчен бик зур акча ди. Шуңа күрә алар шатланып яши шул акчага ди, хатта ди, шатланып яшиләр ди. Аларга имеш бу ни бик күп дип тыела ди хатта. Әгәр дә кеше килә Америка Кушма Штатларына, шунда урнаша, аны эшкә алалар шул, хатта шул программист урынына, анда ди ул бит торырга кирәк, торган җиренә түләргә кирәк, ризык кирәк, теге кирәк, бу кирәк, төрле теге шул кичә татарча әйткәнем куркынычсызландыру нәрсәме, кагаз шундый да, страховка хатта инде төрле нәрсәләргә, докторларга барса да акча кирәк, шуннан страховка хатта шундый төрле страховкалары бар, һәммәсенә түләргә кирәк. Кредит алса, тагы бер анда шартлар тудырган кредит аларга шул катлаулы ди, аларга хатта алар ди шул программист аз дигәндә $4-5 мең ай сайын шул аларга чыга ди хатта ди. Мәсәлән, читтә торып алар шулай Һиндустанда хатта нитеп торса ди, эшләп торса ди, аларга шул 1000 түлиләр дә тора. Әле мин бер чыгарышта хатта әйткән идем, Кытайда җитештерү цехларын ник ачканнар күп итеп. Ник әле менә шунда Кытайның бездә ниләр төрле электроника хатта безгә саталар. Шул телефонмы Кытайныкы, хатта күп нәрсә инде Кытайда җитештергән. Алар иле шулай нитмәгән, алар ишеттем шул Америкалылар җитәкчеләре шунда җитештерү цехларын хатта ачып җибәргәннәр дә. Анда күп түләмәсә дә ярый, халык канәгать булып шул азмы күп маларга түләсә дә нинди күләмдә хезмәт хакын. Алар канәгать булып яшиләр, чөнки аларда һәммәсе аз алалар хезмәт хакын, җитми аларга. Алар инде Америкадан акча бирсәләр бик шатланалар. Менә мәсәлән, үзегезне уйлап куйгыз бераз. Мәсәлән, сез ничек, кем инде бер эшне алып бара аласыз? Сез шул Америкага барып, анда шул хатта 5000 дә акча җитмәс. Элек 3000 җитеп торган дигәннәр. Соңадан инде 4000, хәзердә хатта 5 дә җитмеш. Шундый тору өчен дә әле теге кеше бик акчалары күп китә төрле нигә. Менә ашауга, тору урынына, хатта төрле шундый төрле инде эшләр буенча акчалары күп китә кешенең. Шуңа күрә кайта ул читтән турып эшләгән кешегә уңайрак, ул шул үзенең илендә турып, мәсәлән, анарга шул 4-5 мең урына 1000 җибәрсәләр дә, хатта ул риза булып, шатланып яши, чөнки безнең чагыртырсаң, бездә бик зур акча дип санала ул. Мин моны видеоны башлаган чакта башта уйлаган идем. Ул менә кем зарлана? Мин бер дә ишетмәдем. Менә мәсәлән, безнең элекке Советлар Союзында яшәгән халыклар, аларның шул кешеләре, шул милләт кешеләре зарланганны мин әле ишетмәдем, мәсәлән, укымадым. Гел кем зарлана? 90%-тан артык хатта. Шул Рәсәйнең төп халыгы, мәсәлән, я урыс телендә сөйләшкән кеше, мәсәлән, я хатта безнең шул татар да, хатта кайсы вакытта, мәсәлән, кайсы халыклар
біраз урыслашып кеткен десең була, біраз мәселен алар тігі бүтән халықларға қарағанда нешек енді міне алар бит келелер, хатта шул Рәсәйдә тұралар, анда да нешек тұралар көмәк бірге мәселен хатта жиналып бір-бірсіне ярдәм итеп, шул мен Мәскәүдә бір мизгел аэропортта менә үстімдә мәселен не менә Түркиянең футболкасы, шуның белән мен йөргән идем, аэропортта берсе килде дә миңа түркчә сөйләште, мен ага җавап бирдем, ул әйтә, телефоныңны бирмисеңме? Менә мин килдем, дусларым мине каршы алырга тиеш, әмма мин Төркиядәге телефон, ул оператор монда эшләми. Мен әйтәм, рәхим итегез, ул гел ул вакытта МТС бик күп акча аладыр миннән, а бу ел никтер ул шалтыратты. Хатта ул вакытта роуминг дип Мәскәүгә дә барсаң, роуминг дип талыйдыр акчаны артык. Бу аптыратты мине, бик күп акча алмады бу юлы МТС, а бу шалтыратып дусларына хәбәр итте, тегеләр килеп чыкты, бу рәхмәтен белдерде миңа һәм белеп алды да, мин теге Төркиягә барам икән халыкара конференцияга. Әйтте, сине тора торган урыны булмаса, менә Аксарай янында шундай тулайыктырак баранда үзбәкләр яши, синдә кертәләр, кыйбат та түгел, кыйммәт түгел, хатта ди иңдергән ди, шул теге бәяләр, шунда ди урнашсаң да була. Мәйтәм, рәхмәт. Менә күрдегезме, алар килә шул үзбәк мәсәлән Төркиягә, тулай торак таба да бер, шулар белән бергә тора, үзен кардәшләре белән, хатта танымаган үзбәк белән тора килә мәсәлән. Шунда минем фикерем буенча казак килеп торса да, алар бер нәрсә әйтмиләр. Шул татар мәсәлән килде, алар бергә туган телен татар белә, алар белән сөйләшеп, менә мин барсам, алар миңа каршы булмый, тор нәрсә ди, мин хатта вакытында әле Босфорның теге тирә-ягы, теге ягында Босфорның Чамчылар дигән, ягъни бездә Наратлар дигән төркчә, шундый район бар кичкенә. Шунда мәчет мәрмәрнең 2 манаралы мәрмәрдән төзелгән, әле сөйләгән, хатта төшенә кергән бер кешенең. Пайгамбар галәйһиссәлам төшенә кергән дә әйткән, "Узамый син баеп китәсең, баега шуна 2 манаралы мәчет төз" дип. Бара-бара шул килеп чыккан шундый. Ул баега шул мәчет төзгән. Шунда мин торган идем, хатта анда да мине теге татар икәнне белеп алдылар, казаклар белән дуслашкач, теге дус икәнне белеп, бу әле казаклар, анда казак малайлары, казак баллары, монгол баллары белән Монголиядан ислам дин кабул иткән монгол малайлары һәм бу казак малайлары Монголиядан. Алар шул мәдрәсәдә укыды, аның тора торган кунакханасы булды. Шунда миңа бер атнага урнаштым мин, хатта шунда бушлай ашаттылар, бушлай тордым хатта. Шул менә алар үзен халкына ачык йөз белән карыйлар. Әгәр дә син инде алар телендә сөйләшсәңме, я мусулман, түрк кешесе дип, татар дип, алар ачык йөз белән карыйлар, хатта бушлай кунак итәләр сине. Менә шуны да менә машина килә, мин монда мине онтылып, уң ягымнан машина килде. Онтыла да тора, менә шул теге, ана китте ул машина. Шуны әйтәс килә. Бүтән милләт кешеләре безне, төрки халыклармы, хатта шул таҗикларны алар, мәсәлән, бара да шул үзбәкме, казакмы, кыргызмы, түркменме, алар шунда урнашалар. Без әле бер отельдә тордык, Мухлисун Хатун дигән. Хатта Мәскәүдәге бер Мари малайы килгән иде. Нәрсә дигән, Александр дигән МГУда эшләгән. Без шунда отельдә торганда, мин аны хатта тәрәзәне карасам, анда үзбәк һәм уйгур нәрсә ризыклары онтым инде. Менә кирәкмәгәндә искәршә. Шулар ризыклары дип софрасы дип язып куйган.
яғни бізде үстәл менді деп әйтергә инде шул өстәл. Шул аларга кір мәсәлән, шул үзбәкләргә, уйгырларга монда арзанрак бер җирдә урнашырга буламы дип. Алар әгәр дә сиңа ышанса, алар тәкъдим итәләр. Менә мәсәлән, без шушында торабыз, берничә көн без риза дип, шулай минчә шулай итәләр. Әйе. Шул минчә ул татарга да шулай кирәк. Мәсәлән, вакытында мин әйтәсем килә, ул миндә шундый проблема туырга тиеши, кайда яшәргә. Миңа хатта ул теге моннан Казаннанмы, шул теге без конференцияга бардык, шунда алар киттеләр бүтән якка, мин Истанбулда яшәргә тиешим. Ул алды да шунда бер шул Казаннанмы, Татарстаннан барган таныш хатынга әйтте, син менә бу безнең иптәшне бер атнага торгыза аласыңмы? Теге әйтте, мин риза ди, әмма ди бездә ди менә түрк халкында ул мин ди халал җифетем түрк ди, анда ди андый гадәт юк ди, кунакны йортка өйгә кертергә ди белән. Күрдегезме менә? Татар әйтә, халал җифетем каршы була. Шуңа күрә мин кызганычка каршы кабул итә алмыйм аны, шулай дип әйтә. Әйе, анда мин үзем беләм, татарлар да хатта электән киткән аны аталары Бөгелмә ягыннан Эби авыл дигән анасы Төстүбә, ягъни Солилецк җырчылар, музыкантлар, алар да хатта ничә ел таныш булдым, анда барсам, алар мине хатта ничә ел дәверендә барам, туганнар кебек булып китте. Мин аларга күчнәчләр белән барам, алар өйнән бер ризык алып килеп хатта сыйладылар мине, әмма өенә бер чакырмадылар. Алар да шулай итми. Менә шул үзбәк халкы, алыгыз Азербайҗан халкы, алыгыз мәсәлән Түркмән халкы, Кыргыз халкы, Казак халкы, һәммәсе алар барсаң сиңа гел ярдәм итәчәкләр. Бездә кызганычка каршы менә татарда андый нәрсә юк инде, бездә юк алай. Шул мин әнә хатта күрше авылга барганда да анда мин татарлар да бар икән. Аларга мин белмәгән бит алар. Мин икенче йортка барам. Ул шул элек мин белгән казакларның хатта ерак туганнарымы шунага барып чыгам мин. Фәлән әйтәм, Одессада шуларны сезнең ерак туганнарыгыз менә видео хатта ул миңа сөйли, кем кайда тора, менә кагазга язып бирде адресларын дип. Алар бер сүз каршы әйтмичә мине тукландырдылар да, ашаттылар да, сыйладылар да. Икенче көн алар инде район үзәгенә киттеләр. Суходольный дигән теге корылыкта үстергән кавын сатырга. Мин дә инде пора чезна дип әйтәләр урысча. Җыйналдым да, рәхмәт дип киттем бүтән эшләремне эшләргә. Менә шул әйтәсе килә. Бездә юк ул кызганычка каршы. Шул Америка Кушма Штатларына алар шул үзбәкме, кыргызмы, төрки халыклар бара мәсәлән. Алар уртак тел табып бер-берсенә ярдәм итеп, анда туру кыйммәт мәсәлән, алар шул үзләренең милләттәшләре арасында тулай торакта, татулыкта яшиләр. Бездә бит мәсәлән бар син ул бүтән милләтләр булса, торса анда мәсәлән тулай торакта. Алар инде хәмер эчемлекне куллана, әңгәмәләшә, бераз сугышта китер. Аны мин әйтәсем килми инде, менә һәр чакта да шулай дип. Менә мин узган елны хатта менә нигә бардым? Инде Астраханда тордым, нидә хостелда. Анда алай бик нитмәделәр, үзләрен тәртип сакладылар. Шунасын Саратовка барган, анда мин теге бераз мин алардан өлкәнрәк булгач, алар хатта хөрмәт итеп мине өстәлнең түренә утыртып, урыс малайлары булса да, алар хатта ничектер хөрмәт итеп кабул иттеләр. Мин анда әйтәсем килә, яман сүз дә ишетмәдем, бер нәрсә ишетмәдем. Әмма ул гел шулай булмый. Менә безнең халык шулай, төрлесе бар арасында. Шул әйтәсең бара алар шунда. Алар инде уртак тел таба алмыйлар, чөнки халык әллә зур халык дисә дә, белмим, ментальность бәлки аларда шундыйдыр, менталитет. Алар берлек дигән нәрсәне белми. Алар мәсәлән бу шул, әйтегез, шул менә таҗик. Алар бит берәү икәү килде мәсәлән Татарстанга. Урнашты һәм аларга килде икенчесе, өченчесе килеп шулай әкрен инде алар кайтта киләләр. Аларга менә аларга торырга фатир кирәк булса да, алар ничә көн
дәуірінде ашықмышы іздейлер, чөнки алар тұра тұрған орны һәр шақта да бар. Бір де зарланмыйлар, менә мин урамда калам инде дип. Чөнки алар бір кайчан кунакны куып чыгармый. Әле берсе миңа малай әйткән ди, абый ди, син аларга менә килеп бездә куналар алар. Син аларга әйтмә, рәхим итегез дип. Ул мине фатирда торалар мәсәлән. Ул ди, бабай килә дә ди, братна тора ди. Бушлай ашап пешеп ята ди. Киткәндә ичмасам бер 100 сум биреп китсә дә була бит ди. Шуны да бирми хатта ди. Ул инде я авылдашы, я шәһәрдәше. Күрдегезме менә? Танымаган кеше хатта туган да түгел, ерак туган да түгел. Алар анарга ярдәм итәләр. Ә бездә ул күзгә ташланмый. Әле хатта Одессада да ике абыем торадыр, хәзер берсе вафат булды кызганычка каршы. Ул шәһәрнең читендә авылда. Анда барып мин 2 атна торадым, 3 атна торадым. Ә икенчесе bir елны тик 88 елны бардым мен хатта. Шунда Одессага. Ул шунда мен кунып чыккан идем анда. Ә бүтән вакытта хатта мен әле диңгездә соң бардым анда, диңгездә су кирдем дә кайтырга автобуслар вакыты узган, автобуслар йөрми, ә такси акча кирәк күбрәк. Инде мен абыйма шалтыратканым, шул өлкән абыйма әле исән әле ул. Ни юк, ярамый дип күрдегезме? Туган абыйың, бер туган абыйың хатта шулай ни җавап биреп тора. Менә күрдегезме? Менә шулай ул бездә татарда. Кемдер әйтер, менә татарны яманлыйсың. Җәмәгать, мин менә уйлап торам, Аллаһ Тәгалә каршысында дөресне әйтү ул гунах түгел. Гунах ул менә булмаганны сөйләргә. Ә мин үземнән әйтәсем килә, үземнән хатта. Менә монда базарда да мин әйттем, алар сатучылар белән әңгәмәләшеп торганда әйткәнем, алар кунакчы халык, шулардан үрнәк алып, хатта татарлар да шунда кунакчыл, шулай дигән идем. Алар мине нигә татарны яманлыйсың? Мен әйтәм, мин аларның ничә йортларында булдым. Мине кунак иттеләр, хатта гаит көнне дә берсе әйтте базарда. Таныш, мин ди таҗик әйтә, хатны татар, менә мин бара алмыйм ди, сәүдә итәм ди көн сайын ди. Син минем урынына барып чыгал ди, мин бардым, анда 3 көн берәү кабул итә, һәр чак, һәр заманда иртәннән кичкә кадәр кеше керә дә, танымаган кеше булса да. Аны алып барып менә шул зал дип шунда теге гостиный, шунда идәнгә, келәмнәргә утыртып, сылыйлар да, ул сылыйлар, ул ашый, дуга кыла да чыгып китә. Берничәүе кайтта теге кунак итте, монсы кунак итте, берсе өенә чакырды, бер 2 тапкыр хатта чакырды. Әле мин Екатеринбург шәһәрендә анда имешни мондагы Татарстаннан бер таҗик ушында яшәгән. Шунда барган икән. Ул шунда аларның мәчеттә инде Рамазан айында ул шунда ни плаулар ясап, шунда мин аңа теге телефоны нигәдер килмәде, шалтыратырга, шуңа күрә мин телефонын биргәнем, ул шалтыратты да куллангач, шунасын тегеләргә бер нәрсә әйткәндер, моны сыйлагызмы, нәрсәне рәхмәтен белдерегез дип. Мин Татарстанга кайтканда мине чакырдылар да, бер аш булды. Анда һәммәсе таҗиклар, берсе тик үзбәк, теге балалар табибы, теге кулын сындырса, нитсә шуларны давылый торган Таҗикстаннан үзбәк һәм мин татар. Башка бүтән милләт кешесе берсе дә хатта юк. Төрле ниләрдә булдым. Ә менә базарда шулар белән сөйләшеп торганда мен әйтәм, менә мин сезне 90-нчы елларның башларыннан беләм. Ә мин сездә берегездә булдыммы, өйдә ичмасам, бер пияла чәй ичертегезме, мин әйтәм. Ничә ел дәврендә мен әйтәм. Ә бит сөйләшеп торабыз, ничә мин килгән сайын теге журналист буларак язып торам газеткә базар хакында. Күңелләшеп сөйләшеп торабыз. Бер-беребезгә ышанып, хатта шул ни анда мен әйтәм, мин тик хатта белмәй кайсы авылда сез торганнар. Ник сез мен әйтәм, миңа бәйләнәсез. Мин әйткәнем, алар кунакчыл халык, без алай түгел дигәнгә, миңа ни дип. Мен әйтәм, мин вакытында татар газетына килдем, урыс телендә яздым, ул тәрҗемә итеп тордылар алар. Район газеты монда шәһәрдә мәсәлән, университетта укыган чакта Екатеринбургта, мин аны Уфада Республика Җөмһүриятнең яшьләрнең газетында практикада булдым, шуңа кайтканда Татарстанга кирдем дә, бер туганнарыма монда килеп урнаштым да, шунда татар газетында эшлим әле дип кызыксынып эшләп бирдем, шунда авылга кайттым, анда ындыр табагы дип атыйлар, зернотокны. Шунда мен әйтәм, тордым 26 чакрым моннан шәһәрдән, шунда
күреп торалар, апалар, мен әле яшь ул вакытта бик яшь апа сеңләр карап торалар. Шит кеше килеп сора, кайдан килгән нәрсә, мен әйтәм, безнең авыл булса, минем әни мәрхүм булса, ул әйтер: "Балам, син кайдан килдең? Әйдә әле син ерак юлдан икәнсең. Хатта син газеттан журналист икән. О, бик яхшы, әйдә, бер-ике каса чәй эчеп чык, ичмасам" дип. Шулай дип берәү нитәме, кызыксынамы? Юк. Менә шулай ул. Күрдегезме, мәсәлән? Менә шулай ул бездә. Аны тотыналар, син татарны яманлыйсың, хурлыйсың, нәрсә дип. Инде җәмәгать гаиләдә әгәр дә бер-берсенә әйтсә, танкыйтьләп, ул минемчә нитми, менә бүтән милләт, бүтән йорттан бер кеше әйтсә, бәя бирсә, минемчә ул бүтән милләт кеше әйтсә, әнә хатта казак халкын алыгыз, алар үзләрен хакында анекдот та чыгара, үзләр хакында сөйләп, казак телендә үзләрен танкыйтьләп та тора. Хатта бердән нитми, бездә аз гына син тик аз гына танкыйтлыйм дисәң, шул ук тотыналар, син нигә үзеңнең халкыңны яманлыйсың дип. Мин яманламыйм. Бу безнең халкыбыз туган ана кебек. Әмма күрсәтергә менәнчек шәһәр бузамы татарны, безнең якта татарлар да алай түгел, хатта безнең якта Оренбург өлкәсендә казак арасында торган татар, мин әйтәдерим, кайсы халык арасында шул Таджикистанда торган татарлар хатта адресларын бирделәр, телефоннарын бирде, мин анда 2 атна торып 8 елны самолет белән ишеп бардым. Нигә? Сабантуйда катнаштым, мине телевизордан күрсәттеләр, ишә тапкыр хатта. Шунда телефоннар адресларын бирде. Мин нидә кунакханада хатта тормадым бер көндә. Татарларда кунак булып мине бик каршы яхшы алдылар. Менә нинди халык арасында тора, мен әйтәм, безнең татар. Шунда алардан минәзләр, минәс түгел инде, гырыф-гадәтләрен кабул итәләр. Кунакчылык шул. Казак арасында тора, хатта шул кунакчылык кабул итәләр. Шул сәләте бар аның. Шәһәрдә, инде шәһәргә килеп авыл кешеләр дә хатта. Аларга була бит, менә мин шундый авылда торам, узып барганда кирип чыгырсың дип. Юк ул бездә. Дөресен әйтергә кирәк. Казак халкында бар. Безнең, мәсәлән, балачакта истә калды, узып барган кешеләрне әти-әни мәрхүм, бигрәк тә әни узган кешене урамда алар инде караңгы калабыз дип китеп баралар Казакстанга. Туктап торалар. Бер казак чакырмас дип. Казак берше чыкмый, әле без әни чыга да урамнан, әйдә безгә киргез, рәхим итегез, кунак булып, кунып чыгырсыз дип аларны ашатып, аларга оппак простынялар җәеп, хатта я әйттем бит, балачакта кинодан кайтам мин. Шунда урамда карап торам көз көнне. Теге мин бер кинога соранам, икенче соранмыйм, чөнки әти мәрхүм барыбер җибәрми. Мин качып китәм. Урышыр дип кайтам, мәсәлән. Урамда шул я аучы, я балыкчылар Оренбургдан килгән 120 чакрымнан, алар көз көне салкында урамда, далада яши алмый. Мин аларны урамда малайлар белән сөйләшеп торам, мотоциклы беләнме. Мин аның кулына тотып, әйдә дип өйгә алып кайтам да, беләм, мине әти-әни бер качан әйтми, нигә син шит кешене керттең дип. Әле мин әйтәс килә, бер абыем авылда әти-әни булмагач, шунда мин Татарстаннан бер докторны, танышны, достымны алып кайткан идем. Инде бер ан белән тордык. Бер абыемда, өлкәнрәк абыема бардым, анда безнең мондагы шул апам, хәзер инде вафат булган хәләл җифете. Шулар торадыр. Инде барып, мен инде үзем уша уйлыйм, җиңгигә әйттем дигәнем. Җиңги, ачуланма, мин кунакны китермәгәнгә күрә, менә үземдә килмәдем сиңа дисәм, авыл икенче аңлап, миңа кунагыңны китереп йөрмә әле ди. Менә җиңги, элек әти-әни исән чагында алар ялагайланып, тел бистәсе диләр, алар тел белән алдап, бер качан нитмиләре, син кайтасың, мәсәлән, хатта 3 литр май, сары май биреп җибәргән була, я варенье, нәрсә дип, әти-әни булмагач, хатта алар исе дә китми. Әни бер үзе калгач, хатта әни әйтә, урамда тордым ди, утырдым ди скамейкада, ул ди, чыгып та әни әйдә чәйгә дип чакырмады хатта ди. Икенчесе килене безнең җиңги, теге абыем мәрхүм әйткән, менә кышка әнине алыйк әле дип әйткән. Мине ике үзенең анасы да шунда тора икән, кышларга килгән. Ике
қаршықлар янына отыртып, мені диван айтасың келемі деп шулай хатта бәйленген. Асыңыдан неше ай узгач, өзі шәһәргә миңа килеп урнашты кышка. 3 ай буена яшәде. Мен аны тәэмин иттем, шул сарык алып, хатта 3 сарык, тагы нәрсә шунда ничә капчык бәрәңге һәм суган нәрсәләр, шул пулаулар пешереп, токланып ятты 3 ай буена. Менә әйтәсем килә. Менә әле бер вакытта безнең элек авылда яшәгән баш табиб булып бер шунда район үзәгендә хәзер тора. Шуны елгада мен яз көнне балыкчы булып килгәннәр алар, бер ике туган, бер минем абыем белән. Шуны мен килеп җиңгигә әйтәм, менә мәсәлән шундый дип, ул яхшы доктор булды, тегеләй дим, әйтәм, җиңги әйдә, бер чашка чәйгә чакырыйк. Юк, безнең сыебызда юк. Сыйың кирәкми, хөрмәтең кирәк. Ул бит ярдәм итеп торган хатта вакытында. Ул хәзер файдасы булмагач, хатта бик тиз оныткан да кирәкми дип тора. Менә шулай ул җәмәгать. Менә шулай. Менә нәрсә әйтим тагы. Шул безнең халыкта җитми бер яктан. Менә ул теге журналистлар кемдер яратмас, нисә әйтәләр бит урыста. Душман ди сине күлдереп җибәр, әмма ди нәрсә җаныңны алыр ди. Дустың елатыр, әмма дөрес юлга индерер сине ди. Враг рассмешит, да жизнь лишит. Друг плакать заставит, да на путь наставит ди. Ул минчә хак, шул журналист ул минемчә сөйләгән, ул да хак, чөнки күреп тора һәммәсен. Күпманда мәсәлән безнең татар халкы барасың, алар шул Урта Асияның кешеләре хатта сине кунак итәләр. Мен әйтәм бит, туган авылга кайткач мен хатта менә узган елны тик яри 2 туган абыем шунарга бардым, беренче көн кунак булдым. Инде туган инде. Калганлар 2 туганнар булды, анда урамда сөйләшеп торалар. Гөрләшеп, бердә әйтмәй кирип, бер чашка чәй ичәле дип. Юк, андыйсы юк. Мәсәлән, анда казак хатыннары, әбиләр барсаң, әйдә дип. Мен әйтәм, мен бәлки 2 көн тур яри дип өндәмиләр, хатта риза булып торалар. Менә җәмәгать. Казак халкы бергә торган. Алар чөнки безнең әтиәйне белеп, аларны хөрмәт итеп, безнең әтидә мактыдыр. Менә бик тырышкан, тырыш кеше ул, мәсәлән, шушы казак хатыны менә бик уңган дип нитәдер. Мен әйтәм, әти сезне мактыдыр. Алар бер кайчанда кунакны куып чыгармый. Хатта миңа бер район үзәгендә яз көнне абыем мәрхүм киткән Оренбурга, абу җиңги. Ул мине район үзәгендә урамда бер казак хатыны, апа, нишләп торасыз? Мен әйтәм, менә баш ватып торам әле. Өйгә кайтып кайда кунам? Туган авылында урамда калмассың әле, мен әйтәм, җиңгиңә нигә бармыйсың? Ул миңа сөйләде, бездә ди хатта ди җиңгидән абыең дөньяны калдырса ди, ул җиңгиң берәүгә кияүгә чыкмаса, ул һаман син туганың булып санала, шуңа күрә синең хакың бар, барып анда кунак булып ятырга ди. Әгәр дә ул яңадан берәүгә кияүгә чыккан булса ди, хатта ул инде ярамый ди. Мен инде нәрсә бармадым җиңгиләргә. Бардым да шул теге казак апага бардым, шунарда хатта кунак булдым. Кунак булып киттем менә. Кайтам да авылга, мен хатта аны видеоларда әйттем. Кайткач мен туган авылыма кайткач, хатта иң беренче казакларга кунакка барам дип. Чөнки алар хөрмәт итәләр, беләләр сине кемне. Бүтән авылга барасың, татарлар каямында тора дип яшь сорамыйсың, кайда казаклар бармы дип киләсең. Казак йортына керәсең дә, мен фәлән дип, шулай мен авылдан, безне шундый ру казаклар бар авылда, шулай дип, ул сине әйдә ди, узыгыз ди, чәй бирә, нәрсә инде анда хатта. Бер вакытта мен апамнан киткәндә район үзәгенә автобусына бардым да, иртә белән караңгыда хатта күрше авыл безнең 18-20 чакрым. Ул район үзәгенә китте автобус. Мен төнне караңгыда сагат 7-ләрдә шунда төшеп калдым да, берәүдән урамда сорадым, шулар казакларны, фамилиясын. Ул әйтә, кайсылары кирәк? Мен өлкәннәре кирәк дидем. Барып чыктым, ул сыер сау ятадыр, инде былтыр барган им, операция сагалар ди, мискин ди, хатыны ди, дөньяны калдырган ди, хатта ди. Әйе, ул вакытта шул үзе мал бага торган кеше, хатта шабан булып шул булган ди. Әйдә уз диде, хатыны шул сыер сауып,
нәрсә қоймақ айырып иніш, не қабартмалар пішіріп қойнар, шай пішіріп, шай қойнатып мені сыйладылар да. Шырасын бұл қазақ аның халал жифіті байы деп айталар қазақша, ире, яғни айда неңні батаңны берді де, мен кетірек керек де, бата де, фатиханы, яғни нені дұғаны қылды. Мен Құран оқыдым да, дұға қылдым да, рахмәтін айтып шығып кетіп барам. Мен айтам, міне кейбітті мен келгенде хатта қараңғы болды, кейбітті де беклейді, бір нәрсе көтеріп кірейім. Енді мен айтам, буш құлық қызғанышқа қаршыған оңайсыз, енді мен айтам, бір нәрсе алып артынан кетіріп беруге деймін. Шырас мен айтам, келешекте бәлки нетірмін. Былтыр барған едім, барсам ол көңілсіз ери, хатымнан айырылдым де, міне міскін шол айырылған, енді ол қайғысы жоқ. Менде ерте сағат 4-лерде Оренбург аэропортқа кетем. Мен айтам, яри, мені үйге ауылыма апарып ташла дедім. Ол ақшасын айтты, мәселен 400 дедім. Мен айтам, яри, 500 берем, айда апарып ташла. Ол мені түнне машинасы білен 20 шақырыммы, шында қатта апарып ташлады. Міне шул енді айтасы келе. Әлі аны білгәш, енді мен ұзған еліні ауылда болдым, садақада, ашта. Шunda шул ауылдан бір қазақ бабайын фотоға түсірдім де, мен айтам, ауылыңа келсем, сеңа келем, қара, абайла деймін, абайла біліп тұр дедім. Яри деймін, мен риза, мен айтам, сен мені танымайым деп айтып тұрма, мен айтам, мен сені фотоға хатта түсірем деп мазақлап. Яри дейді. Міне ол, шынки біз ашта отырдық, қазақларда Бешбармақта, аны ауылдаш мені шақырдым, енді хатта. Шunda мен аны фотоға түсірдім. Әгер де ол мені кіртмесе, андай қазақ халқында болмайынды, кіртмесе, мен аны бет ауылыма қайтам да, міне шышы фотода фәлән, міне сенің туғаның мені хатта үйіне де кіртмәді деп, ол енді андай болмайынды, ол масқара. Көрдіңіз бе міне? Шундан тамамлайсам кіле жамағат. Ихтибарыңыз үшін бек зор рахмет. Ұзын болды енді бұл мәселе, әңгіме біз. Ашуланмасыз енді өзінің милләті шулай деп. Мен аны өзім милләтіме яқшылық тілейм. Кіші өзі біз айтса алай түгел. Шул татар мәселен айтса, мен аға рәнжімейм. Міне бүтән милләт хақ сөз айтса, ол хатта енді бек көңілсіз нәрсе енді ол. Мәселен, бүтән милләт кішісі, алар енді ол яқтан дипломатия көрсетіп, хатта гіл татарны мақтарға тырышалар, татарны яманламайлар, өз милләтін, шул қазақларны қарап тұрам. Осы социал шелтерлерде алар өз халқы турынан шундай жетмеген жерлерін сөйлеп тұралар, yazып тұралар. Татар шулай, татар бұлай деп бір қашанда айтмайлар алар. Біз не, әлі хақыбыз жоқ ма өз турында айтырға? Біз бет фәлән деп исімін айтмайбыз, біз халқыбыз хақында сөйлейбіз. Енді біз енді туылышынша өзгәрірге тиіш түгіл енді біз. Нелерімізді, ғұрып ғадәтлерімізді жоғал, қонақшылықны жоғалтып, өзгәрірге тиіш түгіл жамағат біз хатта. Ол келішмей біздің халыққа. Илік ауыл уақытта хатта татарлар ашықырақ болған, қонақшылық болған, юмартырақ болған. Қазір үйлерін құтырып, байып яталар, машиналары, үйлері мотор, ақшалары ағылып тұра. Шуға қарамастан қайсы уақытта енді нәрсе, яри шәһәрдә ол ала сөйләмеймейді. Шәһәр кішісі бек алай шанмай кішіге. Ауылда бет келген кіші ол нәрсе енді, ауылда келген кіші. Ауылда енді біліп тұрасыз енді ол. Мен әне шул кірдім, әне қазақ әби бабайға, мен аларға айтқан нәре, шул ауылда хатта бір. Мен аларға барып, бабай бек ашық езілі, мен аға сөйләдім де, шунасын әбисі шықты. Әбисі енді бұл бабай адвокат шекілі болды, әбисі прокурор шекілі текшіре башлады. Сен кім, паспорттың қоя, нәрсе. Мен бүтін документларын шығардым, журналларны. Хатта мен қоя, менің фотографиям, исемім, міне мен шундай кіші, мен айтам шундай. Мен Одессада хатта міне видеода бар. Сіздің тігі руғызны мақтап, алар шуларының ерап туғанларығыз шулай деп аңлатқаш, алар хатта шейлер шертіп, мен енді оңайсызланып отырам, мен айтам көштен әшіз келдім, не шейлер шеп отырам, анарға мен айтам, ол айта, нәрсе әлді ол дей, нәрсе деп ұршы айтты, что там, жалко что ли, жареный вода дей, қуырған су, яғни, шулай деп, мен айта, шулай еді, қазақ халқы ол әти мәрхум гіл айтадыр, қазақ юмарт ол, қазақ юмарт деп. Татарны бір уақытта мен университет тамамлаған шақта ауылдаш ол шейлерге қошмады, енді неше ел ұзғаш боладыр. Әти мәрхум күліп қайтты татардан. Қызын күйеуге берем дейді, никах оқытып,
татарда шулай бит, мұсылмандамы, татардамы қыз яғында никах оқыталар. Шунда ди бір тауық суйып пішірген ди. Ауылда тұрып, сиырлары бар, яри санамы сарықлары бар. Далада бізде бик көп сарық мәселен. Бір сарықны суймаған, шунда қызын, бір бүртік қызын күйеуге берем деп, шунда никах оқытырға, хатта шунда бір тауық пішірген. Әти марқұм күлді, сөйлеме әтік ауылда таралыр да ди, мөнәсәбәтні бұзас келмеді бәлки. Қазақ халқында түгіл алай. Жоқ дегенде бір сарықны суя. Біздің әти де юмарт дейді хатта. Ол мені бір қашанда қызғанап тұрмай, әнеттігі Шушы шақардан, Татарстаннан мен уақытында бір апам қайтқан хатта. Қайтқан қонаққа. Аны әти марқұм алғанда бір сарықны суйған. Шунаға атап. Шунда бізде шундай ғадат бар. Енді бір уақыттан соң бір туған келген біздің. Әти анарға тағы сарық суйған. Бізде шулай бар қазақ халқында кебек айырым ит қалған болса да бәрібір шуны құрмет етіп, екінші қонаққа туғанға айырым сарық суялар. Бұл сарық суйған. Міне бұл енді өсіп кеткен енді апамның тігіне малайы ол вақытта бала шақ, сабый шағы әйте екен біздің бабайға. Міне біздің әти әнеге сен бабайды кішкене генә сарық суйдың ди. А міне бұлар кішілерге зор сарық суйдың ди. Әти оңайсызланып яри деп, шул өзінің қызына, менің апама, яғни бұларға тағы бір сарықны суйған енді. Міне шулай бізде. А бұл имеш не қызықта енді шундай. Сарық суйырға да болмай мәселен. Ол міне мен уақытында бәрәңгі үйірге деп айталармы шул. Келдім, міне ауылға қайттым бір районда. Аналарының қызлары бар еді, күйеуге шықмай, қазір енді айыршып ери ол. Хатта шул айтасым келе малайы екеуі қайтты, қызы шунда, алар шул неше кіші біз әлі келінері болды хатта малайларының халал жифітлері шунда енді мен ойлағаным, алар нәрсе тауық пішірді ме, әлі тауық та хатта пішірмеді ме, шунда мен ойлап тұрғайым, мейтен біздің әти болса ол қара қыз әлі, балаларым келді хатта деп, міне ол аларға сарықта сұйыры хатта, міне қара пісе. Хатта шулай бола. Хатта не шунда имеш шақардан келген күн бойына ішлеген бәрәңгі отырта деп айталар біздің яқтамында, үйелер деп айталар хатта. Шунда күн бойына ішлеген кішілер шул исімде жоқ, тауықта хатта болмады. Міне біздің халқыбыз ол нәрсе хайыршы деп айтасың, білмейм. Міне мен гагаузларда болдым, алар хатта алар газ, қимат аларда бүт нәрсе қимат хатта алар хатта жай күнні бурышларын өтейлер қышқы жиналған газ бойынша, әмме аларға бар юртында яшілшелер әдмейм һәм жемішлер. Алар енді табиғат нинди хава тұрышы, нинди климат енді шунардан тұр. Әмме алар күн сайын сен барып шық, күн сайын ана тауық ауыл юртында өстірген тауықны сойып пішіріп ашаталар. Күн сайын тауық, Гагаус ауылында алар өздері зарланып отыра. Міне бірсі хатта табуны, яғни үстелінде толып тұрар ризықлар, түрлі. Әмме ол зарланып отыра. Міне дейменде даяркы бұл 40 ел дәуірінде әшләдім де 2000 лей, яғни біздің ақша білен 8000 соң ақша пенсия алам де. Ауызы үстелі толы түрлі яшілшә, жемішлер, қонақлар келді деп, хатта нәрсегіне қоймаған. Біз қайыршы яшибіз жамағат. Әлек ол яри, мен келдім, мәселен ол шай бердім, неге бір толай тұрақта тұрғанда бір малайға, студентқа, ол ақта дефицит индийский, ярты кило шай бергенлер редакция бәйремді. Шуңа беріп жібергенім, үмітленіп мейтен бәлки менге бір кішкіне банка қаймақ алып келдір. Қаймақта жоқ, ол ақта яри бір сиыр тұтқанлар өзлеріне сүтке де жетмеген хатта ол. Енді қазір беталар яқшырақ яши хатта. Гүрләп яшилер. Никалар. Салам, халларыншек. Көрген ертені. Вот. И шул айтасың келе. Ник менә біздің мәселен халқыбыз шулай өзгәріп бара. Шуңа күрә мен башлап жеткәнем, жиге бәргәнем. Шет елләрдә біздің халқыбыз мәселен
бір-бірізіне шатланмайбылар, бәлки анда-санда видеоны қарайсың интернетте хатта алар инде алар инде менә бәйрәмләрне уздыралар, нәрсә, бәлки бардыр біраз. Шул мәсәлән Азербайжанда торган татарлар бәлки алар минемчә кунакчылдыр, Таджикстандағы татарлар кунакчыл, хатта тагы кайсы илләрдә, менә кайсы Рәсәй күләмендә алар торган татар, минемчә алар инде нәрсә сорау астында под вопросом. Бәлки шулай. Җәмәгать ачуыгыз килмәсә инде ярый, 45 минуттан артык икән, хатта мин исраф итмәдем дип ышанам инде сезнең вакытыгызны. Карагач, инде караган өчен, тыңлаган өчен сезгә бик зур рәхмәт. Шуның белән тамамларга да кирәктер бәлки. Урыс әйтә, пора ичез, знаете, шуның кебек. Исән сау йөрегез.